Резида Валиева Әниләр байрамы. Неге бүген бүтін жерде шәшәкләр балқый бездә? Неге кояш кіріп қарый біләбіз қама бездә? Бүген әниләр байрамы. Бүген жерде тантана. Кояш шуңа көлә бүген. Гөлләр шуңа шатлана. Әниләрнең байрамына қуана шулай алар. Әниләрне құтлый бүген жерде барлық балалар. Мен дә құтлыйм әмкәм сені. Теләгем бар минем дә. Кояш кебек балкып торсын күңелемнең куымда. Илтук тара биттен ян. Кыйммәткән ләйләне уятман, үзе торган. Бүген әни бәйрәме. Тәрбияләрне ачык куйган. Көн кояшлы, көн ямлы. Яқты булсын, балқып торсын. Бүген әни бәйрәме. Әсхер Габиди, мин әнигә булышам. Әни пәрәмәш пешере вак итеп, тәмле итеп. Без табында чәй эчебез бергәләп тәмле итеп. Мин дә булышам әнигә пәрәмәшләр ясарга. Үзен эшләгәч тәмләү, кирәк эшләп ашарга. Алсина Саляхова. Әни куллары. Татлы ризык ни дисәгез? Әле дә авызда тәме. Бар күңел җылысын биреп, әни ем пешергәне. Изге бер топ дисәгез, барысын да бирә торган. Мин атар идем йөрәкне, әниндә генә булган. Шәнешкеле чагыңда да, йомшагым диеп сөйгән. Әни генә, ул фәрештә, кояш җылысы биргән. Роберт Миннуллин әнкәйләргә Аллаһ ярдәм бирсен. Әнкәйләргә Аллаһ ярдәм бирсен. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә безнең йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Давылларга каршы китәбез без. Утлар, сулар күпме кичелә. Туган өйгә юлны онытабыз. Әнкәйләр безне кичерә. Якын дуслар ташлап китә безне. Хыялларын күпләр югалта. Әнкәйләргә кайтып йыгылабыз. Әнкәйләр безне юата. Алар гына безне онытмыйлар. Алар гына чынлап ярата. Синең белән бергә сөенә дә, кайгыларың булса тарата. Жан җылысын тыя күңелебез. Әнкәй көчен тыя кулыбыз. Безгә бер дә үпкәләмәсеннәр. Әнкәйләргә сәҗдә кылыгыз. Хәкимҗан Халиков безнең әни кебек икән. Алып төшкән идем генә үрдәкләрне тагысына. Булыт килә башлады да сыздым терәк тагысына. Әнкә үрдәк, әнкә кызлар көткән кебек шуны гына. Һәр кайсы үз бәпкәләрен җыеп алды куенында. Китте яңгыр, явамалай. Нәкчеләкләп куйган саман. Әүкәдә бер кызыл туш кузгалмыйда ясыннан. Китәр иде куенында. Бар шуланың нәниләре, безнең әни кебек икән, кошларның да әниләре. Мужахид Ахмәтҗанов кирәк. Алмазга азат кирәк, азатка алмаз кирәк. Муенга атландырганда әти дә азмаз кирәк. Җәен кунакка барганда әби бабайлар кирәк. Рәхәтләнеп уйнарга күрше малайлар кирәк. Иң кирәкләрнең кирәге
Әни біз бигерәк. Нигә икәнне санарга? Бармаклар бик күп кирәк. Йоклатканда да кирәк, юатканда да кирәк. Иртәләрен иркәләп, уятканда да кирәк. Һәммәсенә әни кирәк. Әниләр әнигә кем кирәк? Әниләргә без кирәк. Якты аяз көн кирәк. Әнимә эшке бейдә. Мен суңада булсам, мен әлидә минаңа сынаклар юсам. Булсам шул, юсам шул, мен битендә булысы. Уф, адым, һаман битми, әним кил булсын. Дизида Зайнева әнием. Мин әнинең иң зур таянышы, ул минем иң зур бүләгем. Uzun ömür tileyim hakkında, kabul bulsun idi tilagim. Әнемнең кулы иң жылы кул, ризыклары телне йотарлык. Яшьләре тормыш китабы күк, гомер буе саклап тотарлык. Мин әнинең иң зур ышанышы, сүз бирермен аны акларга. Үсеп җиткәч мин әнине үзем, җил давылдан телим якларга. Опак корга язган әни сүзе, өретерлек бызлы дөньяны, салкын карга түгел күңелемә, уеп язып куям мин аны. Суфия Мустафина әнием йоклый. Әнием йоклый, арыган, юрган яптым өстенә, әзгенә ял итсен әле, йоклап алсын шут кенә. Дус кызларым шана шуа чакралар мине дә. Эх, чыгыл мин бит әле, мин бик уйнар идем дә, әнием йоклый. Аргандыр, саклап торам йоксын, уятмасыннар әнине, йокысы туеп торсын, минем тупны тегәрәтеп, пси балас туйни, тик тор дигәнне дә белми, уйнап йөгереп туйми, пси балаларын куып бер пичмакка пыштырам, селкемичә торыгыз дим, мин бит менә тик торам. Опа, савыт собаларны нигә шалтыратасың? Савыт соба юган булып, әнине уятасың. Кузгалтма дим урындыкны, обый, ни дөбер дисең? Әни йоклый, аңламыйсың, шуңа бик китә исем. Кычкырып та сөйләшмәгез, уятмагыз әнине, берегез дә шауламагыз. Тыңнагыз инде мине, шауламагыз дие, үзем күп шаулаганмын, сизмәдем минем тавышка, әнинең уянганын, кушып алып куенына кысты, битләремнән үптәним, миңа шундый рәхәт, синең янда, мин яратам сине, әнием. Менә син иртә белән йокыдан уяндың да, күзләреңне ачтың. Бүлмә кояш нуры белән балкып тора. Идә тәмле аш исән кый. Синең үзбаш киемнәрең урындыкка пөхтәлеп җыеп куелган. Сиңа рәхәт, рәхәт. Син шул вакытта сизмичә әни дип эндәшәсең. Нигә? Чөнки бу иртәнге сәгатьтә синең йөрәгендә шатлык тыпырчына. Һәм ул менә хәзер әни дигән сүз булып, синең күкрәгеннән очып чыкты да, әнинең күңеленә барып кунды. Ананың йөзе елмайды. Нигә? Чөнки әни сүзе белән аңа бу иртәнге сәгать тагын да матурак булып китте. Әни, нинди зур сүз бу?
Кеше үз гомерендә шул сүзне ничә кабат әйтә икән. Әйткән саен, бу сүз яңа мәгънә алып килә. Ана шул бер сүздән синең шатлыгыңны да, кайгыңны да, уйларыңны да белә. Алай гына да түгел. Ана бу сүз аша синең йөрәгеңне күрә. Әйе, күрә. Чөнки әни дигән сүз, ул үзе йөрәктә туа. Йөрәктән чыккан сүз йөрәккә барып керә. Әни дип әйттемме, син инде бәхетле дә, син инде көчле дә. Ана дугасы. Габдулла Тукай. Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп барган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт йокыга талган. Урамда ирмитләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырында бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык. Намазлыкка утырган, ят итә ул шунда үз углын. Ходаем ди, бәхетле булсайды, сөйгән газиз углым. Тамадыр мискенемнең, тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, бу дугамы инде Тәңре каршына бармас. Сиде Сарипова булыстым. Бүген бит бәйрәм көне. Куандырды мине. Ялт итеп куйды мине. Чистырдым бар ширне. Әнием назлап сиде. Хой рәхмәт олам диде. Әле ярый күрмәде, әле ярый сизмәде. Шынаяк фотонында, алган гел саутында. Сут үлгән кілемні, садылырган иденні. Күрмеші соң күргендір, олды бейрем дигендір. Тырыскандыр күрмеске, кәйеф не бітірмеске.